Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ ва әшһәду анна Мухаммадан абдуху ва расулуһ. Бөтен галәмнәрне, бөтен дөньяларны юктан бар кылып, тәрбияләп, нигъмәтләндереп торучы Раббыбыз Аллаһу субханәһү вә тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмед-сәнәләребез, мактауларыбыз булса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә күңел түрләреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешсә иде. Аллаһ субханәһү вә тәгалә безгә үзенең китабы Коръәни Кәримдә мөрәҗәгать итеп әйтә Кәһаф сүрәсенең ахырында. Иң ахыргы аять, 110 нчы аять. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: Фәмән кана ярҗу ликаа раббихи фәльягъмәл гамәлән салихан. Әгәр берәү, ди, Аллаһы Тәгалә белән очрашуны теләсә, өметләнсә шушы очрашуга, ди, ә без барыбыз да Аллаһы Тәгалә белән очрашачакбыз, Аллаһ Тәгалә каршысында җавап бирәчәкбез барыбыз да. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, дөнья башланганнан бирле, дөнья беткәнчегә хәтле яшәгән барлык кешеләрне Аллаһ Тәгалә җыяр, ди. Һәм сезнең, ди, берегез дә Аллаһ Тәгалә белән сөйләшмичә калмас, ди. Менә, җәмәгать, дөньяда вакытта без укыйбыз Әлләзина юъминуна бил гайби Алар Аллаһ Тәгаләгә күрмәгән хәлдә күргән кебек ышаналар ди. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә күрмәгән хәлдә ышаналар. Аллаһ Тәгалә әйткән бөтен әйбергә ышаналар. Аллаһ Тәгаләгә, фәрештәләргә, пәйгамбәрләргә, ахирәт көнендәге мизанга, гамәл дәфтәрләренә, җәннәткә, җәһәннәмгә, бөтенесенә дә. Әгәр берәү өметләнсә Аллаһ Тәгалә белән очрашырга ди, Аллаһ Тәгалә белән очрашуны теләсә ди, әзер булып торсын нинди гамәл белән? Аллаһ Тәгалә янына буш кул белән кайтырга ярамый. Без кайтабыз, җәмәгать. Аллаһ Тәгалә янына кайтабыз. Фәльягъмәл. Ничек иттереп әзерләнергә? Аллаһ Тәгалә әзерләнеп кайтыгыз ди. Әгәр минем белән очрашырга теләсәгез, минем рәхмәтемне өмет итсәгез ди, фәльягъмәл гамәлән салихан. Изге гамәлләрне кылсын ди. Изге гамәл дип без әйтәбез, җәмәгать, гамәлун салих, салих булган изге гамәлне. Нәрсә ул салих? Салих ул төзек гамәл, төзек. Аллаһ ризалыгы өчен генә башкарыла торган гамәл ул салих булган изге гамәл була. Әгәр дә без шушы гамәлне Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен генә түгел, ә бәлки тагын башка берәүнең, нинди дә булса бер кеше ризалыгы өчен эшлибез икән, Аллаһ Тәгалә ул гамәлне кире кага. Аллаһ Тәгалә әйтә, изге гамәл белән килегез, ди, минем яныма, ди. Мәсәлән, әгәр дә бер кеше мәчет салдырды, ди, Исән вакытында. Ләкин күңелен аның Аллаһ Тәгалә үзе генә белә, без белә алмыйбыз. Бәлки ул күңеленнән уйлагандыр, күңеленнән уйлый торгандыр, Кара әле, нинди юмарт кеше, бай кеше, мәчет салдырып куйды дип әйтсеннәр өчен, бәлки шушылай ниятләгәндер. Аллаһ Тәгалә аның күңелен белә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә гамәлегез сезнең изге булсын ди. Намаз уку изге гамәл. Ул намазны да Аллаһ Тәгаләнең ризалыгыннан башка тагын бүтән кешенең ризалыгы өчен дә укып була. Без аның турында инде тыңлап уздык. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм аның турында безгә аңлатты. Намаз укый, изге гамәл кыла кеше. Садака бирә, хаҗга бара, башка изге гамәлләрне эшли. Ләкин Аллаһ ризалыгы өчен түгел. Без карыйбыз, ул изге гамәл. Ләкин Аллаһ Тәгалә каршында Аллаһ ризалыгы өчен дип бармый. Ул гамәлен Аллаһ Тәгалә кабул итми. Ни өчен? Чөнки аның күңелен Аллаһ Тәгалә белә, нинди ният белән эшли ул аны. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә менә шушы сүрәнең ахырында: Фәльягъмәл гамәлән салихан вә лә юшрик бигыйбадәти раббихи әхәдә. Гыйбадәт кылган вакытта, Аллаһ кушканнарны үтәгән вакытында берәүне дә Аллаһ Тәгалә белән беррәттән куймасын. Берәүне дә Аллаһ Тәгалә белән ширк катмасын. Тигезләмәсен, чагыштырмасын, ди. Димәк, бу куркыныч әйбер. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, кечкенә ширк ди, кечкенә ширк. Ул шушындый куркыныч әйбер, кеше хәтта уйламаска да мөмкин үзенең ширк кылганлыгын, җәмәгать. Әбу Һурайрадан хәдис килә. Бу сахих булган Имам Бухари һәм Муслим хәдисләр җыентыгында килә торган сахих хәдис. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, Кыямәт көнендә, ди, кыямәт көнендә иң беренче Аллаһ Тәгалә җәһәннәмне алып килергә куша. Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәндә хәбәр итә: "Вә җи'ә яума изин би җәһәннәм". Җәһәннәмне алып килерләр, ди. Фәрештәләр алып килә җәһәннәмне. Җәһәннәм йөрт, йөртелә торган, алып йөртә торган, күчереп йөртелә торган әйбер икәнлеген аңлыйбыз без моннан, җәмәгать. Җәһәннәмне фәрештәләр алып киләләр. Пәйгамбәребез, саллаллаһу алейһи вә сәлләм, аңлатып әйтә. Аның, ди, 70 мең тоткасы булыр, ди. Җәһәннәмнең, җәмәгать, уйлап карагыз, җәһәннәм, без татарлар тәмуг дип әйтәбез, җәһәннәм, дөрләп яна торган җәһәннәмнең 70 мең тоткасы бар. 70 мең! Һәрбер тоткасыннан, һәрбер тоткасыннан 70 мең фәрештә тоткан булыр, ди. Менә күз алдына китереп карыйк, җәмәгать, әлбәттә, күз алдына китереп булмый, үгез белән, үгез. Бер, әгәр дә үгез котырса, аны ничә ир-ат тотып торыр иде? Әгәр тотып тора алсалар. Ә бу, җәмәгать, җәһәннәм. Җәһәннәмнең 70 мең тоткасы, шушы тотканың һәрберсеннән 70 мең фәрештә тоткан булыр. Җәмәгать, фәрештәләр бик көчле затлар. Шундый зур һәм куәтле булган фәрештәләр җәһәннәмне алып киләләр. Бер җәһәннәм. Кабатлап әйтәм, 70 мең тотка һәм һәрбер тоткасыннан 70 мең фәрештә тотып алып киләләр. Иң беренче, ди, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, бу хәдисне Әбу Һурайра китерә. Иң беренче, җәһәннәм газабын китергәннән соң, аны кыздыралар, бик каты кыздыралар һәм өч кеше өчен ул кыза. Өч кеше өчен. Махсус Аллаһ Тәгалә кыздырырга куша җәһәннәмне өч кеше өчен. Бу хәдис бик гаҗәп, бик гаҗәп тә һәм куркыныч та хәдис, җәмәгать. Безне ихласлыкка өнди торган. Беренче, нинди кеше ул? Ул бары тик өч кенә кеше түгел, өч төрле кеше була. Иң беренче алып киләләр җәмәгать шаһит булган кешене. Сугышта Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын өмет итеп сугышта һәлак булган шаһит булган кеше. Ислам дине өчен сугышып үлгән. Аны алып киләләр дә, җәһәннәмгә, Аллаһ Тәгалә сорый, Нәрсә эшләдең? Теге кеше әйтә, Әй Раббым, ди, мин, ди, син күрсәткән юлда, ди, динеңне күтәрү өчен сугыштым, ди, һәм мин шәһид булганчыга хәтле, ди, сугыштым синең юлыңда, ди. Нинди генә, ди, юл булмасын, шушы юлыңны, ди, сайлап, шушы юлыңна, шушы юлыңда җиһад кылып, сугышып, ди, шәһид булганчыга хәтле сугыштым. Бер форсатны да кулдан ычкындырмадым, дигәч, Аллаһ Тәгалә әйтә, Юк, син ялганчы, ди. Ялганчы син, ди. Фәрештәләр әйтәләр шул вакытта, син ялганчы, дип. Ник? Син батыр дип әйтсеннәр өчен сугыштың, дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Батыр дип әйтсеннәр өчен сугыштың, дип әйтә. Күңелебездә гамәлләрне кылган вакытта кешедән нәрсә дә булса өмет итеп изге гамәлне кылырга ярамый, җәмәгать. Шуннан соң бу шәһид булып киткән кешене, җәмәгать, карагыз, бу кеше үтерүче түгел, зина кылучы түгел, аракы эчүче түгел, башкалар түгел. Аллаһ юлында сугышып үлгән. Аннары соң аны йөзе белән аска таба каратып, сөйрәп алып баралар да җәһәннәмгә ыргыталар. Аллаһ Тәгалә җәһәннәмгә ыргытырга куша. Шәһид. Икенче кеше, юмарт. Юмарт кеше, садака биргән, гомер буе садака биргән. Аллаһ Тәгалә сорый, Нәрсә эшләдең мин биргән байлык белән? Әй Раббым, син миңа байлыкны бирдең һәм син күрсәткән урынны, урынга, нинди генә урын булмасын, бөтен урынга, син күрсәткән урынга синең ризалыгың өчен садака бирдем. Синең ризалыгың өчен юмарт булдым, дигәч, Аллаһ Тәгалә анарга әйтә, Син ялганчы! Фәрештәләр әйтәләр, Син ялганчы, дип. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, Син ялган сөйләмә монда. Син юмарт дип әйтсеннәр өчен садака бирдең, дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Күрәсез, ихласлыкны сакларга ничек авыр. Шуңа күрә гамәлләребез ихласлы булсын иде дип әйтәбез гел. Җәһәннәмгә юмарт кешене тотып ыргыталар. Юмарт булган кешене. Чөнки бу ширек кылган җәмәгать. Бер кеше дә белми аның ширек кылганын. Аның күңеле Аллаһ ризалыгы өчен булмаган, мактасыннар әле мине, кара нихәтле садака бирде бит инде. Бигрәк юмарт кеше бу, дип әйтсеннәр өчен дип ниятләгән икән ул җәмәгать. Өченче кеше. Моны җәһәннәмгә. Өченче кеше, Коръән укучы кеше. Коръән укучы кеше. Коръән укучыдан сорый Аллаһ Тәгалә. Әй бәндәм, мин биргән нигъмәтне таныйсыңмы? Нәрсә эшләдең? Раббым, син миңа нигъмәтеңне бирдең. Акыл, зиһен бирдең. Коръәнеңне өйрәндем синең ризалыгың өчен һәм Коръәнне башкаларга да өйрәттем синең ризалыгың өчен, дигәч, Аллаһ Тәгалә, Алдакчы син, ди. Фәрештәләр әйтәләр, Алдакчы син, дип. Син Коръән укыдың һәм Коръәнне өйрәттең, Кара әле нинди яхшы Коръән укый. Бигрәк матур Коръән укый. Бигрәк яхшы Коръән укый. Дип әйтеп кешеләр мактасын өчен укыдың Коръәнне һәм кешеләргә дә шушындый максат белән өйрәттең, мактаныр өчен. Җәмәгать бу кешене дә ихласлы булмаган өчен җәһәннәм көтә. Әлбәттә, бу гамәлләр изге гамәлләр. Шәһид, туп-туры җәннәткә керә торган кеше. Юмартлар беренче җәннәткә керәләр, җәмәгать. Юмартларны Аллаһ Тәгалә ярата, ләкин үзенең ризалыгы өчен генә юмарт булганнарны ярата Аллаһ Тәгалә. Коръән укыганнарны да ярата, Коръән укырга өйрәткәннәрне дә ярата. Ләкин үзенең ризалыгы өчен Коръән укыганны, башкалар мактаганны өмет итмәй итмичә, шушы гамәлләрне гыйбадәт кылганнарны Аллаһ Тәгалә ярата. Шуның өчен Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә Фәмән кана ярҗу ликаа раббихи фәльягъмәл гамәлән салихан ва ла юшрик бигыйбадәти раббихи әхәдә. Әгәр берәү Раббысы Аллаһ Тәгалә белән очрашуны өмет итсә, ди, көтеп торса шушыны, изге гамәлен әзерләсен, Аллаһ кушканнарны үтәсен, Аның тыйганнарыннан тыелсын, ләкин шушы гамәлләрне, шушы гыйбадәтләрне кылган вакытында, шушы гыйбадәтләрне Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен генә багышласын, ди. Бүтәннәрнең ризалыгы өчен гыйбадәт кылмасын. Шуңа күрә, җәмәгать, иң мөһим әйбер, ихласлык. Ихласлыкның киресе, ширк. Аллаһ Тәгалә, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга да хәерле изге гамәлләрне кылып, үзе кушканнарны үтәп, тыйганнарыннан тыелып яшәгәннән соң, Аллаһ Тәгалә каршысында Ихласлы гамәлләребез белән шатланып, Аллаһы Тәгаләнең вәгъдә кылган Кыямәт көннәрендә җәннәтләренә, Фирдәүс җәннәтләренә ирешүләрне Раббыбыз Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Үзе насыйп кылса иде. Вәлхәмдүлилләһи Раббил галәмин. Әссәләмү галәйкүм вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ.